Hayırlı kün muhterem televizor караучылар. Июльнең уртасы 15-нә туры килгән җомга иртәсендә сезнең белән туры эфирдә мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Кеше дигәнең гел киләчәк белән яшәргә ярата. Шуңа да ул әле кичә генә булган вакыйгаларны да тизрәк оныту, шуларны искә төшерә торган әйберләрдән дә тизрәк арыну ягын карый. Ашыгып яшәү кешелекне шул бер үк тормат эшенә басуга, ягъни бер үк төрле хаталарны кабатлауга китерә. Үткәннәрне ничек сакларга? Ни өчен киләчәкне күз аллау өчен үткәнеңне белү мәҗбүри? Әлеге һәм башка сорауларга җавап табу өчен без бүген студиягә үткәннәрне берәмтекләп саклаучы кызыклы кешеләрнең берсен чакырдык. Зияддинова Фирая Муллазия кызы 1974 елның 6 гыйнварында Балтач районының Исмәил авылында туа. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң читтән торып Казан педагогия институтының тарих факультетын тәмамлый. Башта туган авылында, аннары Карадуганда укытучы булып эшли. 2011 елдан башлап Карадугандагы музей директоры. Ире Булат белән 5 бала тәрбиялиләр. Республика күләмендә үткәрелүче Нишкәбил конкурсы җиңүчесе. Ана доны медале һәм ата-ана доны орденының медале белән бүләкләнгән. Татар гаиләсе Бөтен Россия иҗтимагый фондының райондагы вәкиле. Хәерле көн Фирая ханым. Исәнмесез. Менә телевизор караучылар ялгыш ишетмәдек микән дип уйларга мөмкиннәр. Ире Булат белән 5 бала тәрбияли дигән сүзне дөрес сүз булып чыктымы? Инде хәзерге заманда 5 баланы ялгыш ишеттек дип уйларга да мөмкиннәр. Чынлап та безнең менә 5 бала 1999 елда без Булат белән бер күрүдә танышып, икотна эшендә инде ул миңа тәкъдим ясады. Өйләнешкән идек, шуннан соң 10 ел эчендә без 5 бала булды безнең 4 малай һәм 1 кыз. Ул бит менә без үскәндә заманында һәр йортта диярлек 5-6 бала, 7 бала булу, хәтта 10 бала булу норма иде. Менә бүгенге заманда заман үзгәрде әлбәттә, ләкин 1-2 бала дигән әйбер авылга да килеп керде хәтта. Менә минем энеләрем авылда 1-2 бала һәм аныкы гына түгел, башкаларныкы да. Менә бу нормадан чыгуыгызның сәбәбе нәрсәдә? Нормадан чыгу микән, безнең Балташ. Нормада калу микән? Нормада калу микән? Без ул турыда уйламаганбыз да, мин хәзер менә инде балалар бер кадәр үсеп киткәчнән ничек шушынга баланы табып бетердек дигән дип тә уйлап куям инде. Әни безнең якларда ул бала 1-2 белән генә калучылар сирәк күренеш әле менә безнең Балташ төбәгендә. Бездә 3 бала бөтен гаиләдә диярлек. Менә безнең авылда бөтен күршеләрдә бездә 3 бала норма, 4 балалы кешеләрдә бик күп. Менә безнең үзебезнең яши торган авылда да 5 балалы тагын Хәйруллин Фидәил абый белән Наҗия апай гаиләсе бар. Бик матур гаилә. Балалары үстеләр, урнаштылар, инде гаилә кордылар. Һәм шулай ук Гарифҗан Рамил абый белән Әнисе апайлар гаиләсе бик матур итеп балаларын үстереп, аларның да балалары гаиләләр курып, менә һәрберсе урнашып бара. Теге хәзерге заманда бит ул ничектер безгә дә инде андый замечание шикелле ясаган кешеләр дә бар. Ничек шуңка бала табасыз инде, таптыгыз, аларны үстерәсе бар, урнаштырасы бар, аларга булышырга кирәк бит инде дип индеме. Безнең Булатта инде элек бит менә 6-шар, 10-шар балада урнашканнар, ничектер тормышта үз урыннарын тапканнар, югары белем дә алганнар, эшкә дә урнашканнар, һәрберсе йортлы җирле дә булган. Ник безнең балаларда тырышмасмыни әле дигән уй бар инде бездә, әле безнең балалар Өчесе Казанда студент инде, ИКСКИ дигән институтта, берсе строительный төзүчеләр институтында укый, икесе үзебезнең Бакый Зияддинов исемендәге Карадуган гимназиясендә укыйлар Гөлсем белән Фатих. Әле безнең балалар теге урнашкан түгел, мактан алмыйбыз. Һәм әле теге балаңның нинди буласын белү бит инде ул кеше гаиләләре белән катышкач та беләсең инде, нинди бала тәрбияләп тормыш дәвам итәчәк бит. Әле без мактану түгел, но без 5 баланы үстердек. Менә хәзер өчесе авылдан чыгып китте инде, икесе генә өйдә калды. Без Булат белән шундый сөенәбез, ничек тагын шушы 2 кечкенәсен алып кайтканбыз. Алар булгач өйдә бик рәхәт бит инде менә. Кемгәдер ашарга әзерлисен әле, кемнеңдер кайтканын көтәсен, мәктәптәнме. Аларның тормыш кайнап тора әле бездә. Без инде Булатның әнисе Мәдинә әби белән дә бергә яшибез. Менә без төп йортта бит инде Булат бер генә малай ул безнең, 2 апайсы бар. Без әби бабай белән бергәләп үстек инде 23 ел мин килен булып торам бу йортта. 15 ел инде Бакый әти белән дә бергә яшәдек. Ул алданрак вафат булды инде. Менә шулай
анар төп йорт инде безгә кунаклар да бик күп кайта. Мәш килеп күңел итеп яшәп ятабыз. Мин балаларның ничектер күп баланың әле авырлык тудырганын белмим. Үкенгәнем юк, без сөенеп кенә яшибез әле, Аллага шөкер. Менә Бакый абый нескә алды гыйме? Бакый аганы, Бакый Зиятдиновны Татарстан җәмәгатьчелеге халык яхшы белә дип уйлыйм. Ул китаплар авторына түгел, ул җәмәгатьчелек диде, сәясәтче ул Азат абыйның бер туганы бит инде ул Зиятдиновны. Менә ул йортта килен булу шулай ук җиңел булмагандыр, әйме? Ул бит зыялы, затлы, күренекле кешеләрнең нигезләре. Ой, мин бердә алай дип әйтмим менә. Миңа инде мин бит башка авылдан. Безнең Карадуган белән Исмәил арасы 35 километр. Без инде апрель аенда минем дус кызым Карадуганга Булатның двоюродныйына кияүгә чыкты да Рауилгә. Мин аларның туйларында инде шаһидә булып катнаштым. Шунда без Булат белән бер күрүдә бер-беребезне шатып, Булатка 30 яшь, миңа 25 яшь иде инде. Өйләнештек без 2 ай эчендә. Безнең 2 айда 2 көннән туй булды инде. Июнь аенда. Шуннан миңа инде ул сорауны кияүгә барганчы да бирделәр. Ничек син шул Бакый абыйларга курыкмыйча килен булып барасың инде дип инде. Ул бит инде бөтен районда шундый күренекле кеше. Минем әни дә инде минем әни алса республикада инде ул вакытта әле теге интернетлар заманы түгел, бөтен нәрсәне бик белеп тә бетермибез инде. Әни дә безнең заманда авыл совет секретары булып эшләгән кеше, ни дип әйтте инде. Шундый матур лекциялар укый бит ул Бакый абый, біз аның күзенә генә карап тора идек, һәр авызыннан чыккан сүзне карап тора идек. Кызым аларга ничек курыкмыйча барасын икән, тора алырсың микән дип инде, шикләнде. Ләкин менә әти ул шундый да гади кеше иде. 15 ел тордык без аның белән, ул һәр вакыт шундый хөрмәт итеп миңа сез дип кенә эндәште ул менә. Бик матур тордык. Ул минем балалар алып кайтканга бик тә сөенә иде инде менә. Һәр берсенең туына шундый бөтен кешегә шалтырата иде ул менә бер онык туу белән инде. Бөтен туганнарга шалтыратып чыга иде. Шундый шатланып кабул итеп алды инде алар менә мине бу гаиләдә үземне теге кимсенеп яшәгәнемне бердә белмим. Үз иттеләр. Аннан соң сез бит Бакый абыйның эшендә дәвам итәсез, диме? Ул белүемчә Бакый абый оештырган музей бит инде, Карадугандагы музей. Ул музейны әти оештырган. Менә ул бит инде үзебезнең Таузар авылында туган, 1930 елда күрше авыл инде ул безнең Карадуганның. Шунда озак еллар институт бетергән, мәктәп директоры булып эшләгән 40 елдан артык дип әйтәбез инде. Үзебезнең күрше кенә авылында да, Карадуганда да үзе мәктәп директоры вакытта шушы Карадуган мәктәбен төзегән фундаментыннан башлап. Бүгенге көндә Карадуган мәктәбе ул 14 елда вафат булды. 15 елдан башлап Бакый Зиятдинов исемендәге Карадуган гимназиясы дип йөртелә. Бу бик лаеклы инде, чөнки ул аның хезмәте анда бик зур. Коллектив та бик көчле булган инде ул заманда. Менә пенсияга чыкканнан соң ул тик тора торган кеше түгел ул менә. Шундый Балтач безгә 8 километр 3 тапкыр чөп менә иде ул һич иренмичә менә. Чыгып баса да чөп йөгереп аны утыртып тап китәләр, чөптә менә. Бөтен кеше таный, булай кулын күтәрә дә чөптә китә, кайтып та җитә. Шул арада без уйлаганча инде ул эшне эшләп куйган була менә. Шулай итеп инде ул музейны да төзегән, электән үк кызыксынучан кеше инде ул. Мәктәп директоры вакытта ук 21 елда алар менә Муса Җәлил исемендәге пионер дружинасы булгач безнең мәктәп Мустафа авылына Оренбург өлкәсенә балалар белән сәяхәтләр оештырганнар. Муса Җәлил исемендәге теплоходка балаларны җибәргән ул. Аннары Муса Җәлил әсирлеккә төшкән, үлем үзәненә дә балалар безнең барганнар менә. Ул вакытта тәвәккәлләп чыгарып җибәрүдә бит әле шуның кадәр баланы укытучылар белән, име? Бик күп материал туплап Муса Җәлил музейын инде ул мәктәп директоры вакытта ук ачканнар алар. Менә 1976 елда безнең музей беренче Муса Җәлил музее ачылган. Менә шулай итеп аннары 85 елда сугышчан Донзалы авылыбызның сугышта катнашкан кешеләргә багышланган, аны үзебезнең укытучылар менә шушы мәктәп укытучылары һәр берсе җентекләп җыеп, ул сугыш ветераннары турында материалны хәзер булса бит әйбер җыеп булмый, уже фотографияларны табып булмый. Хәзер кешеләрдә юк та инде, күп кеше яңа өйләр салды. Яңа үй салганда бит безнең татар халкында шундый гадәт, бүтән әйберне чыгарып ташлау. Менә безнең халыкта бигрәк тә бит ул чисталык, матурлык яратуның аның бер шундый
тормасын, әйме? Артык әйбер тормасын, бездә шул ягы да бар аның менә, әйме? Теге чисталык, матурлыкны яратабыз без татар халкы. Ләкин аның начар ягы да бар икән. Начар ягы да бар, менә борынгы әйберләр шулай итеп таба алмаска әйләнә менә. Менә укытучылар безнең шулай итеп җыеп 85 елда сугышчан залы, һәм инде 95 елда безнең менә Сибир тракты тарихи музейларында ачкан ул. Менә авылда музей булган, авыл инде ул затлы авыл була бит инде ул. Бик зур, тарихлы авыл була, чөнки музей булгач иннән да бөтен нәрсә тупланган. Әле ул бит әле музейда материал туплап кына түгел, бик күп китаплар авторы. 11 китап чыгарды ул менә шушы тарих буенча үзебезнең авыл тарихында, күрше авылларның тарихы турында да име. Ул китапларда шулай ук бик күп мәгълүмат, ул бит теге әдәби китап түгел, тарихи архивларда утырып, казынып язган. Аның җөмләләре дә шундый укырга җайланып бөтен кеше әйтә менә. Фирая ханым, ул бит музейда аны булдыру әлбәттә бик зур хезмәт, сүздә юк. Ләкин музейны тизеп куйдың да бетте генә түгел бит әле. Музей ул бүгенге яшьләрне аңа тартырга кирәк. Кызыксыну уятырга кирәк. Менә бу ничек барлыкка киләсез? Бу чараларны ничек эшлисез? Чөнки сез белүемчә грантлар да атасыз бу өлкәдә. Тик тормыйсыз дип әйтмәкче булам. Музей, авыл музейында менә аның бер ягы бар инде, без теләгәнчә кеше килми иннән да менә. Әмма авыл музейларына, шәһәр музейларында кешеләр күп йөргәнен беләбез инде, туристлар да күп инде. Без Казаннан 100 километр ераклыкта, ул кешеләр безгә килеп җитә алмый бит инде. Ләкин biz музейда менә кешеләрне, яшьләрне, өлкәннәрне тарту буенча үзебездә мероприятиялар уйлап чыгарабыз инде. Үткәрәбез менә безнең мин белән эшли торган кызлар да безнең 2 Лилия исемле кыз белән эшли минеме. Алар инде тырышып, чын күңелдән эшли торган кызлар, үзең генә эшләп булмый бит инде ул. Менә алар инде Бакый абый белән эшләгән безнең Лилия Зәләлиева. Менә нинди тагын ничек итеп музейга кеше китертеп була икән дип шулай итеп уйлап, без бергәләп эшлибез. Менә әле узган ел миллек бәйләү, миллекне бөтен кеше бәйли инде. Шул Миллек бәйләү мастер-класс дип, менә Хәйруллин Фидаил абый дигән авылда шундый теге әйтсән кешеләр булыша да. Әйдәгез әле Фидаил абый яшьләргә өйрәтик әле шуны дип чакырабыз инде без аны, без аның белән күп эшләр эшлибез. Чакырабыз. Менә миллек бәйләү ниләре мастер-класслар үткәрдек. Аннарысын ансы бит инде җәйкене. Балалар килә иннән да күңелле, матур, ахырдан чәй ичәбез инде име. Самавырда кайнатып, безнең музейда самавыр да бар. Ансы да балаларга күңелле. Шул теге күңеллерәк тә, рәхәтрәк тә булсын өчен үткәрәбез. Тормыш белән бергә үрелеп барсын дип инде. Аннары менә армиядан әле авыл, армияга китүче егетләр бар бит инде авылларда. Элек армияга китүче егетләргә сөйгән ярлары бит кулъяулык чигеп бирәләр. Сезнең заманда да булгандыр инде ул, Аны егетләр бармакларына элеп, бөтен мәктәпләргә авыл буенча җырлап әйләнеп, гармуннар белән кулъяулыгы булган егетнең армияга китүче икәне күренеп тора бит инде, Аннары кулъяулыгы булгач сөйгән яры да кулъяулык чигеп биреп заткан инде ул. Хәзер инде ул традициялар ничектер онытылып киткән шикелле, без менә кызлар белән пандемия вакытында бөтенләй дә теге бер йөрүләр туктап китте бит инде. Әйдәгез әле кулъяулык чигик тә армияга китүче егетләргә үзебез шулай бүләк итик дип, безнең авыл мәдәният йортында аларны озату кичәләре дә оештырыла инде. Шунда армияга китүче егетләргә кулъяулык чигеп бүләк итәбез инде менә хәзер. Йоланы яшьләргә күрсәтү, ялгап җибәрү дә яшьләргә күрсәтү. Бөтен кеше дә кулъяулык чигә башламас инде бу башлап. Исләрне төшерәсе булган икәнлеген. Без бит аңлатып та әйтеп тә бирәбез инде. Аннары шулай ук теге май канаты ясаулар, менә таба майлы торган канат инде ул хәзер онытылган. Хәзер бик җайлы бүтән әйберләр дә бар. Ләкин шулай булса, кибеттән дә алырга була. Ләкин без бит инде музей ничектер борынгылыкны сакларга тырышу дип тә әйтик инде. Менә мәктәп укучыларын чакырып, кызларны 6-7 классларны шул май канатларын кызлар белән бергәләп инде әзерләп, каз асраган кешеләрдән аны сорап алып, шундый әйберләрдә ясыйбыз. Әле менә тагын авыл яшьләре бар бит инде. Авыл яшьләре авылда калалар, теге шәһәр яшьләре алар ничектер, аларга монда кинолар, театрларда күп инде барыга теләгән кешегә инде баралардырмы? Яшьләрне бала үстергәндә бик вакыты да булмый әле ул, диме? Без инде авыл яшьләренә дә менә музейга чакырып төрле мероприятиялар, яңа ел бәйрәмнәрдә үткәрәбез инде. Аннары быел 2 ел рәттән менә авыл яшьләрен җыеп, безнең мин үземнең WhatsApp'та группам бар инде, авыл яшьләре минем белән элемтәдә торалар иннән даими. Шул музейлар белән берләшеп, агач утырту үткәрдек авылда менә. Узган ел үзебезнең Карадуган авылына 47 юка утырткан идек, быел Орбаш авылына
125 юкә утырттык. Аны да шул менә Фидәйл абый безнең урманнарны бик ярата инде, кайда юкәләр үскәнен белә. Егетләр белән барып юкәләр алып кайталар да. Без инде кызлар белән җыелып, безнең музей кызлары менә шулай итеп җыелышып, авылга агачлар утыртабыз. Аннары безнең минем ирем игенче күмәк хуҗалыгының рәисе булып эшли бит инде Булат. Ул да безнең эштә бик күп булыша инде. Анда эшләүче егетләр шул агачларга оялар ясап, аны агачны сакламасан, бездә көтү йөри, көтүләр зур. Мәш килеп, Шуны эшлибез, аннары шәйләр, менә шулай итеп музей аерым, тормыш аерым түгел. Төрлечә мероприятиялар үткәрергә тырышабыз инде. Менә ничектер бөтен кеше дә музейны да күрсен дип инде бер кат өлкәннәр белән дә без тарихны өйрәнү. Шул музей тормыш бит инде, ойма. Әле күптән түгел. Авылдан аерым була алмыйбыз инде без. Һәм теге нидәгенә кабинетларда гына аптыраткан әйбер түгел. Безнең тормышыбыз. Аны күбрәк кешегә күрсәтәсе килә бит инде. Кызганча каршы тапшыруыбыз азакны якынлашып килә инде. Без хәзер Марсель Пруст сорауларына күчәбез сезнең белән, яме? Сез иратларда югары бәяләтелгән сыйфатлар. Ой, мин менә Булатның тапкыр теллегенә һәм юмор хисенә беренче игътибар иттем. Мин менә Хатын кызларда? Хатын кызыл гаиләгә бөтен кешенең кайтасы килеп торсын өчен яшәргә тиеш шикелле миңа. Яраткан шөгылегез, эшегездән башка? Яраткан шөгыль мин ашарга пешерергә дә яратам, бик кат чәчәкләр үстерергә, гөлләр үстерергә яратам. Алар күп инде димәкче буласыз, димме? Сезнең өчен бәхет нәрсә ул? Бәхет менә минем гаиләмдә барсы да исән сау һәм без Булат белән тигез булуыбыз. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Яратмаган нәрсә? Иң сөймәгән нәрсә икән инде белмим. Уйлаганыгыз бармы ул турыда? Ул турыда уйлаганда юк. Белмим. Нинди сыйфатларга ия булырга теләгез үзегез тагын? Ой, менә уйлаган бөтен эшне эшләп бетереп булмый кой вакытта. Сузыбрак йөрибез менә теге әтидән Бакыябыйдан күчеп бетмәгән ул сыйфатлар. Без теге уйлап йөрибез, кайбер вакытта эшне вакытында эшләп бетерә алмыйбыз менә. Бәлки, белмим инде. Әле бу яшьтә эшләргә вакыт бар әле сезнең яшьтән уйлаганда. Шуңа күрә алга таба да сезгә үзегез уйлаганнарны тормышка ашырырга насыйп булсын. Менә шул мәш килеп үзегезнең балаларыгызның оныкларын күреп рәхәттә яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Адәм баласы дөньяда ике төрле итеп яши ала. Илкеннән зарланып һәм һәр туган көнгә сөенеп, шөкер итеп. Икенчеләреннән булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.